Безнең телерадиокомпания ветераны, Татарстанның халык артисты, күренекле җырчы Рафаэль Ильясовны халкыбыз соңгы юлга озатты. Аңа 81 яшь иде. Рафаэль Ильясов барыбызның күңелендә ачык, олы җанлы кеше, кабатланмас моңлы тавышлы халык җырчысы булып калыр. Радиобыз шуның белән бәхетле. Безнең халкыбыз шуның белән бәхетле. 50 меңнән артык җырлар язмасы бар фондыбызда. Аларның барысы да диярлек Рафаэль абый кулы аша узган. Сәнгать советлары аша узган, ул эшләгән сәнгать советлары аша узган. Рафаэль абый күңелебездә ул һәрвакыт якты кеше булып истә калачак. Бик тыйнак, сабыр. Аның моңлы җырлары. Аны сәхнәгә чыгып залны җылатканнары, дәртләнгәне барсы да истә. Әлбәттә, ул бөек артист ие. Әлбәттә, ул бик талантлы кеше ие. Һәм үзегез беләсез, бик әдәпле кеше ие. Үзебезнең кеше иде. Менә коллективның хөрмәтле кешесе иде ул. Музыкаль тапшырулар редакциясе композиторлар, язучылар, шагыйрьләр өчен, җырчылар өчен үзенчә бер штаб иде инде ул. Бөтен шуны киләләр, кайчан язылырга, ничек язылырга, кайчан худсовет эшли. Шул ук вакытта худсоветның составын да гел яңартып торып, гел таләпчән кешеләр белән туплый идек. Менә еллар буе шушы яхшы җырлар, матур җырлар, тыңлап туймаслык җырларны э, дан Шундый зур фонд тупланды. Безнең бүгенге музыкаль тапшыруларны, программаларны халык ярата икән, шул вакытта тупланган җырлардан тезелә ул. Һәм өстәп әле интернет-радио ачтык без, Татарстан авазы тәүлек буе эшли торган. Аны да халык бик яратып өлгерде, чөнки шушы классикадан. Халыкның моңы ярата иде, үзен аның моңын халык ярата иде. Шуңа күрә ул халык мәхәббәте лауреаты дәрәҗәсенә иреште инде.